Күргәнебезчә, әлеге ишек алды зур төзелеш объектын хәтерләтә. Монда бөтен җирне казып атканнар, торбаларны алыштыралар. Бирдә яшәүче халык менә шулай агачтан салынган басмалардан йөрергә мәҗбүр. Коры көннәрдә әле түзәргә мөмкин дә кебек, ә инде көзге яңгырлар китсә, менә шушы җирдән саз йөреп үтәргә туры киләчәк дигән сүз. Луиза Абдрашитова Бурхан Шаһиди урамындагы беренче йортта 42 ел гомер итә. Ишек алдында мондый зур ремонт эшләренең бер кайчанда булганы юк иде ди. Ул бөтен ишек алдын карап, матурлап тора, йөзем куаклары утырткан чәчәкләр үстерә. Тик монда балалар мәйданчыгы юк. Хәзер күрәсез нәрсә монда. Бөтен шәһәр буенча бөтен эшләнә. Значит, шулай кирәк. Эшләре бик зур, дөрес бит. Ну, нинди ремонт может быть, когда копают во всё. Борчамыймы сезне бу әйбер? Узакка китүе. Узакка китмәде дә ул. Бу ел әлеге йорт тирәсе безнең ишек алды программасы буенча төзекләндерелергә тиеш булган, тик ул һаман да эшләнмәй. Бу республикада быел әлеге программа буенча башкарылмый калган бердән-бер объект. Чөнки торбалар алыштыру кымачаулый. Моның турында узган шимбәдә Рөстәм Миннехановка җиткерделәр. Срок окончания работ по ордеру 1. Документ буенча 11 октябрьдә эшләр төгәлләнә диелгән. Тик чынлыкта ул әле тәмамланмаячак. Рөстәм Нургалиевич анда кыш аенда асфальт салырга туры килмәгәе, яки төзекләндерү эшләрен киләсе елга күчерергә кирәк. Күп фатирлы бу йорт 1980 елда төзелгән. Җир астына ярты гасырлык салынган торбалар сафтан чыккан. Яңа асфальтны җимереп ремонтлаганчы хәзер эшләүләре хәерлерәк ди монда яшәүчеләр. Йөрү генә кыен, бысрак булган өчен. Ямгыр яуганда да баткак булып ята инде, кисә шулай булды. Менә хәзерге кебек монда су аларның дорларында басмаячак. Тигезләр әйбәт иттереп тигезләр. Безнең ишек алды программасы буенча монда асфальт салыначак, балалар мәйданчыгы, парковка урыннары каралган, яктырткычлар куйдырга тиеш. Казан башкарма комитетында әйтүләренчә, башта җир асты торбаларын алыштыру мөһим. Рәиснең әйтүе буенча программаны ясыйбыз качественно иттереп, чтобы безнең асфальттык покрытие узакка чыдасын, әйме? Шуның өчен монда безнең тепловые сети, теплотрасса алмаштырыла, электрические кабельные линиялар алмаштырыла, канализация яңа куела. Полностью безнең дворда шундый казу эшләре бара. Шәһәрләр үсеше институтында әйтүләренчә, алыштырылган инженер шелтәрләренә янәшәдәге яңа йортлар да тоташтырылачак. Аны төзүче җәмгыять җитәкчелеге эшнең ни өчен узакка сузылуын үзенчә аңлаткан. Когда Акбарсдом застройщик раскопал эту территорию, Акбарсдом төзүчеләре бу майданны казыгач, хәтта торбаларны каплап куйган агач җайланмалар булуын да күргәннәр. Тимер юл кабельләренә дә юлыкканнар, канализация торбалары да агачлар ярдәмендә эшләнгән. Аларны барсын да яңаларга алыштырырга кирәк. Шуңа эш узакка сузыла. Төзүчеләр әйтүенчә, шелтәрләрне алыштыру эшләрен 25 октябрьгә төгәлләргә җыйналар. Көннәр аяз торса, бу йорт тирәсен безнең ишек алды программасы буенча да яңартырга өлгерәчәкләр. Тик калган эшкә кар да явырга мөмкин. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.